Şişme boyu әрәмә, сиреңне ятларга сөйләмә дип җырлыйлармы әле? Без бүген танышачак гаиләнең ничә буыны инде шушы данлыклы Мәрҗани шишмәсе буенда серләрен алышкан. Әлеге күренешне дәвам итү өчен Казанда гөрләп яшәп яткан яшь гаилә Илмира һәм Азат Камалиевлар көннәрдән бер көнне 40 кисеп кендек каны тамган җирләренә кайтып төпләнергә булалар. Хикәятнең дәвамы гаилә учагы тапшыруында. Яшьләр чыгышлары белән Арча районының Ташкечү һәм Мәмсә авылларыннан. Әмма аларның мәхәббәт тарихын барлаганчы, башта өлкән Камалиевлар белән танышыйк. Рөстәм абый, Мәүҗидә апа икесе дә гыйлемле нәсел-нәсәбәгә бәйле. Гаилә башлыгы күренекле мәгърифәтче, якташлары Шиһабетдин Мәрҗани юлын дәвам итүче мөгаллим. Мәүҗидә апа да гомерен шушы һөнәргә багышлаган. Hayırlı gün okuyucular, sağ selamet kine turasına, gelen bilim aldılar, ibet kine barama. Biz kitkenden sonra indi nice yıl siz, indi uzgarı bitkensiz, 9. klaslar indi bu yıl egzaminlerde yakınlaşıp gele, yana turmuş yılına ayak basatırgan vakitlarınız ite, kişilik klaslarga hali okulara devam etesi. Bir koşanda özünüzü okutkan okutuşlarınızı unutmağız. Alar үзләренең балаларынан да кадерлерәк итеп тоеп, сезгә билим һәм тәрбия бирәләр. Һәр вакытта да яхшы сүзләр белән искә алыгыз һәм инде бер кашында аларны онытмагыз. Аннан соң безнең мәктәпнең авылның тарихында истән чыгармагыз. Безнең мәктәптә элегелектән үк безнең авылда күренекле шәхесләр укыткан, эшләгән, гыйлем белән биргән. Инде укытучылар һәм сез киләчәктә шул күренекле шәхесләрнең дәвамчылары булырга тиеш. Рөстәм абый белән Мәүҗидә апа мәктәптә бик еш кунак. Лаеклы юлда булсалар да, мәгариф учагы белән аралар өзелми. Укытучы гомерлек һөнәр дип юкка гына әйтмиләрдер. Камалиевлар гаиләсенең өлкән буыны Рөстәм абый белән Мәүҗидә апа мәктәпкә балалар белән очрашуларга килгән саен шушы рәхәт матур бүлмәгә кермичә калмыйлар. Чөнки бу Ташкечү мәктәбенең Шиһабетдин Мәрҗани музее, тарих, тамырларны барлау, аларның инде канына сеңгән дисәк тә була. Рөстәм абый, Мәүҗидә апа. Бу безнең мәктәптәге иң рәхәт, иң затлы урыннарның берсе. Монда безнең тарихыбыз тупланган. Бик матур итеп эшләнде. Без моның нигезен ничек эшләнгәнде беләбез, хәтерлибез. Туган як, туган туфрак ул сезнең өчен бик кадерле икәнен беләм, чөнки сез нәкъ менә шушы газиз җирегездә төпләнгәнсез. Каядыр чыгып китү турында уйлар булмадымы? Яшь вакытта чыгып китилде. Армиядан соң мин Казанга барып 1-2 ел эшләп кайттым заводта. Эшче булып, теплоконтроль заводында эшче булып, фрезеровщик һөнәрен үзләштереп кайттым. Әни ортканнан соң яңадан туган нигезгә кайтып, әни белән гөрләдек. Ана өйләндем. Танышулар ничек булды? Танышу бик күптәннән. Менә мин 60 елның 41 елын Мәҗидә белән без танышындык. 60 миңа быел 60 тулды. 41 ел без алар белән таныш. Чөнки алар педучилищеның 2нче курсында бу авылга бәрәң алырга килгәннәр. Менә шул вакытта танышып калдык. Нәкъ менә без юл кырында күргән, тукталган шишмә буенда серләр уртаклашкансыз инде алайса. Бәрәңгә басылды. Шулай булды. Очрашып, аннан кич белән вечерларга ирешеп, уеннар булды атта. Шишмә буйларында, су буйларында кичке уеннар, шулында тарышып калганнан 7 ел йөргәннән соң гаилә курдык. Мамадыш кызы Мәүҗидә шулай Ташкечүдә төпләнеп кала. Мәктәптә дә бик яраталар үзен. Ул күңелен биреп, канатланып хезмәт куя. Фәнни юнәлешне дә онытмый. Татар телен өйрәнү методикасын камилләштерү өчен хезмәтләре шактый. Ярдәмлекләр, эш дәфтәрләре булдырган мөгаллиме. Мәктәпкә сагынып киләсезме? Менә хәзер бит инде лаеклы ялда булгач, мәктәп ул сагындыра инде ул.
теге без әле мәктәптән бик аерылып та бетмәгән нәрсә әйткәндә. Безнең күпмедер безнең минем эшемдә бу мәктәп белән бәйле. Шуңа күрә мин әле теге үземне киткән кебек хис итеп китмим мәктәптән. Уңышлары белән һаман сайын сынып торабыз. Инде үзебезнең укучылар һаман сайын килеп тора, бәйрәмнәрдә чәчәкләр китереп китәләр. Һаман хатлар җибәреп торалар. Онытырга ирек бирмиләр. Гомуми стажны санасак, гомуми стаж Сезнеке 34, Мәүҗүдләр 36. Әби бабайларныкы? Әби бабайларны курстак вообще икебезнеке генә җитмеш кем. Әби бабайларны курстак точно 100 елдан артайын. Потому что әби Кашафетдин бабайда, Махминар әбидә гомер буе укучылар булып эшләгәннәр. Үлгәнчә. Гыйлем, мәгърифәт юлы тарату дип әйтәбез бит инде. Менә ул без агым дәвамчылары инде. Әйе. Безнең әни шулай дип әйтә торган. Хай берегезне укытучы итмәкчием, берегезне врач итмәкчием дип әйтә торган, аның кылган тагалары кабул булды. Мин укытучы булдым. Минем бер туганым Гүзәл бүгенге көндә Балташта Татарстан атказына барачы. Менә табиб. Әни дугалары һич нинди киртәләрсез кабул була дип юкка гына әйтмиләр бит инде. Менә кабул булган димәк. Нәкъ шулай. Әниләре Ләләпа авылның абруйлы шәхесе була. Шушы җирлекнең мәдәни тормышында гөрләп яши. Яшьли тыл калса да, ике улын менә дигән итеп үстерә. Бүген әниләре сукмакларыннан атлаганда, аны да гаилә корган чакларында айрата бер җылылык белән искә төшерәләр. Менә шушы урамнардан үткәндә килен булып төшкән чакларны искә аласызмы, Мәүҗүдә? Искалам. Ничегрәк итеп каршы алдылар сезне монда? Ничек итеп килен булып? Ул вакытта машина белән атларга җигеп теге урам әйләнүләр бар иде бит инде элегрәк. Шул чорга эләктегезме сез? Юк, мине ул вакытта инде бер җиңел машина һәм автобус белән кайттылар мине аларга. Минем инде кешеләр янында барасым килеп автобуска утырдым, җиңел машинага утырмадым. Күңелләрәк бит инде җатлап барасым. Бергә, әйе. Мамадыштан кайттык бит инде. Шуннан туй бит элек безнең заманда икешәр көн була иде, бер көнне яшьләр туе, икенче көнне картлар туе була иде. Аннары өченче көнне әле су юлы күрсәтергә алып бардылар Чишмәгә. Анда традиция бар. Тагын Чишмә? Чишмә юлына, әйе, Чишмәдән сулар алып мендек. Киянтә чиләкләр белән Чишмә юлын күрсәттеләр. Әле ул вакытта Алла белән монда да баян тавышлары ишетелә инде. Безне көтәләр дибек. Камалиевлар әниләре юлын дәвам итеп, мәдәният учагындагы чаралардан читтә калмаска тырышалар. Әле бит кодагыйлары да шушы юнәлештә хезмәт куя. Өмме Гөлсем халык фольклор ансамблен җитәкли. Киленнәре Илмира да авылга юл төшкәндә я сөйләргә, я биергә дип киреп чыга биргә. Başıda doppuzarı Saladı menge nazar Canıma berdi azar Saladı menge nazar Canıma berdi azar Pari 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 Tegemesin nazar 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 Кыскасы, гаилә монда да бергә кайный. Тәнзилә апа, менә сез Камалиевлар нәсел нәсәбәсенә кодагый булып чыгасыз бит инде. Менә үзегезнең шушы эшегезгә әле кода белән кодагыйны да җәлеп итеп, шундый матур ансамбльләр белән мәдәният тормышында гөрләп яшисез икән. Ничек менә бу тормышта да, гаилә тормышында да, иҗатта да бергә булу кодагыйлар белән? Бергә булганда тагын да әйбәт инде. Алар да мине аңлый, мин аларны аңлыйм аннарысын. Менә киленемнең анасы да монда инде, кодагыйларда да кирәк вакытта әйдәгез дигәчтән юк димиләр, бергә йөрибез, бергә аралашабыз. Шулай гореф гадәтләрне сакларга бергәләп
хезмәт иткәндә генә шулай итеп рәфәдәтләрне саклап калып була. Камалиевларның авылдагы мәдәни тормышында катнашуларына манзара кылганнан соң, авыл уртасындагы зур матур йортларына килеп тә җиттек. Гадәтләргә тугры калып, ипиебезне үзебез белән алдык. Инде хәзер бар гаилә бергә җыелып, рәхәтләнеп сөйләшербез, гаилә тарихын барларбыз дип өметләнәм. Нихәлсең, матурым? Менә бу икмәкне сиңа тапшырыйм да бергә керик, шулаймы? Әйдәле, әйдә, матурым, әйдә. Ничексең хәлләрең? Әйбәтме? Әнисе дә каршы ала, кайтып җиттек без. Эльмира Азат белән 5нче сыйныфта укыганда ук дуслаша. Йыллар буе сыналган хисләр. Һәм менә ул инде шушы йорт килене. Гадәттә килен кайнана туфрагыннан диләр. Шулай туры килде микән? Безнең интереслар килә, бер төсле безнең. Менә торт пешерү буенча да инде, башка төрле әйберләрне пешерү буенча да киңәшләрне мин дә торт пешергәндә, мин үзем дә бит тортлар пешерәм, чәкчәкләр пешерәм. Тортлар пешергәндә сораулар туса, Илмирага шалтыратам. Илмира мосын нишәтик? Нәрсә эшләтеп була? Кремнарын сорыйм. Шуннан соң Илмира инде үзе эшләгән, күптән эшләгәнлек белән ул миңа киңәшләрен бирә үзенең. Шулай итеп, бер-беребезгә киңәшләр бирәбез инде. Камыр ашларына килгәндә мин менә әнидән шалтыратып сорыйм инде. Күп кенә әйберләрне менә шулай өйрәнәсең инде ул. Бергә эшләгәндә шулай итеп практикада кулланып өйрәнәбез инде, өйрәнәм. Эльмира, тормышта менә шулай рецептлар шалтыратып сорыйм дип әйтәсең, гаиләдә тулган мәшәкатьләр буенча киңәшләр сорап шалтыратасыңмы кайнанаңа? Әлбәттә шалтыратам инде. Бергә киңәшләшәбез. Әти әнинең хәер дуасында һәр вакытта. Аннары соң әнидән дә яхшырак белгән үз малайын кем булсын инде. Әлбәттә әнигә шалтыратам инде. Хәзер инде менә 11 ел торабыз, Аллага шөкер, быел җәйдә 11 ел була. Хәзер инде бер-беребезгә ияләшеп, бер-беребезне аңлап бетердек инде хәзер, Аллага шөкер. Хатын-кыз 40 катлы китап сыман, иратныкы да шулайрак дип әйтәләр. Бер-береңне аңлап бетереп була микән ул, Мәүҗүдә апа? Яши аңлыйсың инде бер-береңне. Башта аңлап бетермәсәң дә яши аннары аңлашыласың инде кем ничә икәнен. Беребездә инде идеал түгел. Һәрбер кешенең үз характеры бар, һәрберебез менә шулай итеп бер-береңә яраклашасың ничектә. Мәүҗүдә апа 400 елдан артык бергә гомер иткән кайнанасын сагынып искә ала. Киңәшләре төпле иде. Бер кайчан да тавыш күтәрмәде. Син килен генә дип кимсетмәде ди. Аңа карап, ул үзе дә акыллы кайнана булырга тырыша. Бер тапкырда сүзгә килмәдек. Рөстәм әйтә торган иде, мин шундый бәхетле. Мине ике яклап кисмиләр пычак белән ди торган иде. Икесе бергә ошсалар дип әйтә торган иде. Әни белән икебез бер булып, Рөстәмгә җитешмәгән җирләрен икәүләшеп бергә әйтә торган идек. Эльмира, аннан соң менә сине бит инде бик күпләр блогер буларак та белә. Соңгы елларда безнең менә шундый блоглар алып бару ничектер популярлашып китте. Менә бу яктан кайнананың ярдәме тияме, чөнки ул бит инде зак еллар эшләгән тәҗрибәле укытучы, блогны алып барганда. Әлбәттә тия, чөнки бу бит әле сөйләм теле генә түгел, язма телдә бар дип әйтәм. Язма рәвештә дә язарга кирәк. Кайбер вакытта үзебез дә белеп бетермәгән катлаулы татар теле бит ул искиткеч шундый күп кырлы. Әлбәттә мин кайбер вакытта әнигә шылтыратам яки сообщение язып җибәрәм SMS-ка. Әни ничек була икән? Менә шушылаймы дип ул миңа үзенең хатасын төзәтеп әйтеп бирә инде. Дөрестәп җибәрә. Дөрестәп җибәрә, ие. Сүзнең асылы аңлашып гомер итү турында. Кечкенәдән әнисенең кайнанасына ихтирамлы мөнәсәбәтен күреп үскән Мәүҗүдә апа иренең әнисен хөрмәт итә. Бүген ул гаиләдә олы кешенең татулыкта булу серләрен гамәлләре белән киленнәренә төшендерә. Эльмира әлеге кадерле бәянешнең дәвамчысы. Азаты белән әле үз уяларын кырып, үз бишекләрен үргәнмәлләре. Төпләнер өчен район үзәген сайлаганнар.
Шушы Оршада йорт җиткезү, йорт булдыру уйы иң тәүдә кайсыгызда барлыкка килде? Чөнки күп кеше бит инде Казанга омтыла. Ул икебездә дә бер юлы барлыкка килгән фикер булды. Без аны ишегенә җөргәнбез. Бер-беребезгә. Көннәрдән бер көнне сизеп алдык та, бер Утырып сөйләштек. Икебез дә Әллә кайтып китик микән әллә Оршага? Кайтабыз. Шундый матур табигатыбыз, балаларыбыз саф татар мөхитендә үсәр иде. Хәзер бит инде Оршада ул бит инде шәһәр. Мәктәбе дә, балалар бакчасы да якында, җайлы булыр иде дип уйладык. Азат, ул бит әле хатын-кыз бер төрле уйлый да, ир-ат өчен бит ул гаилә өчен җаваплылык зуррак. Чөнки ул аны тәэмин итәргә тиеш, ул аны оештырырга тиеш, ул аны булдырырга тиеш. Менә шушы йорт мәсьәләсендә дә шулай кинәттән генә кисеп кайтып китү. Кыен түгел микән? Кыен түгел, бер-беребезгә терәк булганда бер дә кыен түгел, бер кыенлыгы юк. Бер үзең генә өстерәсәң кыен да булган булыр иде. Бер-береңә терәк булганда кыенлык юк. Йорт эшләгәндә, ремонт ясаганда, я аерылышасың, я каласың, никахны сынап карауның иң гади юлы дип әйтәләр бит. Сездә ничегрәк булды? Бездә алай булмагандыр, чөнки Абый клейткәннәр инде, шуңа күрә шулар булды, нормально булды. Анлыктан да түгел, без инде менә өйләнешкәннән соң санап утырдык. Бу безнең 5нче күчүнүбез икән инде. Менә без кая барсак та, кайда гына квартира снимать итсәк тә, яки үзебезнең үй дип менә булдырсак та, ремонтны матур иттереп бергә күмәкләшеп башлап, без инде хәзер шомарып беткәнбез. Шуңа күрә бик рәхәт кенә менә бүтән люстраларны, жаль менә шушы гардиннарны, бүтән әйберләрне ирем илде. Мин инде менә шушы фәрдәләрне үзем тектем. Ул бит әле үз кулың белән бүтән нәрсәне эшләгәндә, күмәк эшләгәндә күңелле. Әзерне генә сатып алып кую түгел, менә шулай бергә эшләгәндә үзе күңелле, үзе рәхәт. Менә шушы йортта әтиең белән нәрсәләр эшләдегез бергәләп? Нинди эшләргә өйрәтә ул сине? Шкаф җыйган. Жупалар белән эшләгән бар. Ир балаларга бит инде ул әтидән күчә һөнәр. Әтисе ничек эшләсә, ир бала да бөтен эшне белеп үсә дигән сүз менә шушы ир-ат эшләрен. Нәрсәләр эшлисез бергәләп? Нәрсәләргә өйрәтергә тырышасың? Үрнәк булырга тырышабыз инде. Бөтен үзебезнең кулдан килгән, үзебезне ничек итеп үрнәк итеп тәрбияләделәр, үзебезнең эшли алган эшләрен барсына күрсәтергә инде. Бөтенесен дә күрсәтергә тырышабыз. Ул сөйләп кенә түгел, күрсәтеп тә эшләргә кирәк бит әле. Сөйләп кенә аңлашылмый теге. Йортлы булуның күңелле мәшәкатьләрен ир белән хатын бергә күтәрә. Олы уллары Нурислам, уртанчылары Сәйдә, кичкенәләре Динисламны да бәләкәйдән хезмәт тәрбиясе күрсен диләр. Азат малайларга шөгыль өйрәтсә, әнисе кызын үзенә ияртә. Төп һөнәре буенча исә Азат хокук һәм хаклык сагында эшли. Эльмира шәфкать туташы. Барчагызга да сәламнар, хәерле, матур, ял иртәләре ничек кәефләрегез? Миндә инде иртәдән менә монда кухняда торт эшләре булды. Хәзер бит инде малайлар мимимишкалар, ниндидер мультяжнылар түгел, ниндидер сериаллар, ниндидер киноларның фанатлары. Хәзер бала карау ялыннан соң татарча блог алып баруга өстенлек бирә. Шулай ук аны бик күпләр тортлар пешерү остасы буларак та белә. Аш-суга осталык кемнән бирелгән дип уйлыйсың үзеңә? Минем әнием бик тәмле пешерә, бик оста пешерә. Анарсын әтиемнең әнисе Надира әби дә бик оста булган. Әнием әйтә инде менә әбиең дә бабаңны озаткан вакытта сәгать 4-тә торып камыр куеп, эш пишмакларны 6-да пешереп бабаңа биреп җибәрә иде инде ди менә ашарына иртә белән. Бабай минем тимерче булып эшләгән инде, иртүк китә торган булган, эш пишмакларын төяп китә торган булган. Шундый уңган хатын дип сөйлиләр инде аны авылда да. Молодец. Молодец кызым. Эльмира, менә бу тортларны эшләү бердә җиңел эш түгел бит инде бу. Мондый матурлыкны булдыру. Үзенә күрә бер сәнгать. Шулай. Бу эшләремдә миңа тынычлык бирә. Бик яратам шушындый вак эшләрне. Инде әйтеп үтәсем килә, мин кичкенәдән шунда яраттым, шундый вак эшләр эшләргә. Аш су янында кайнарга, менә Сәйдә шикелле. Һәм менә әниемә рәхмәтле, шулай итеп үстергән мине, бөтен эшкә дә өйрәтеп, кул астында тотып. Бар әле, әйбер бозасың, азыкны бозасың, әрәм итәсең дигән булса, мин бер әйбергә дә ияләнмәгән булыр идем. Өйрәнмәгән дә булыр. Аны бит эшләп караганда гына өйрәнәсең. Шуңа күрә дә менә үзем дә әни кебек, үземнең әнием кебек, Сәйдәгә дә шундый әни буласым килә, кул астында булсын. Тәм-томнар өлгергәч, бераз табын тирәле җыелып алдык.
Сөйләшүебез гаилә кору нишкәлекләре хакында дәвам итте. Авыллар якын булгач, нәсел нәсәбәне белмичә генә гаилә корылмагандыр инде, Азат Илмира. Әллә инде монда әти-әнинең ике яктан сүзләре төп тәргиш булдымы? Балалар үзләре 5 класстан бер-берсен табыштылар, бер-берсе белән дус тату булдылар, дуслашып йөри башладылар. Илмира минем классташым, Ваис классташым кызы. Шулай булгач без якыннан танышып илекләр. Bizim mektepte okudu. İlmira'nı biz biliriz. Үзебез укыттык. Kiçkineden. Үзебез укыттык. Үзебез күрдек, үзебез үстердек дигәндәй. Киленне үзегез тәрбияләдегез. Укытучының шулай бит инде. Балалар, bütün балалар Siz de bilişkәнсездер инде, ирегез белән, фәләҗефегез белән сыйныфташлар булгач. Сыйныфташлар дип белә торган идем инде, укытучылар булгачлар инде баштарак теге куркыбрак дип әйтим мен инде, хөрмәтем көчлерәк иде инде, тагын да инде, аннан булай кода-кодагый булгач инде тагын да яләшеп киттек инде. Иң беренче шу 5нче класска төшергән көннемдә узып барабыз моннан инде, ишек капкалары ачык тора. Шундый матур җәннәт бакчасы шикелле. Ой, буларга кирип карчыкка төшгәле. Ул вакытта мин белмим әле булар икән. Шундый матур дип без карчыкаларга төштек инде, шунда бик кызыгып карап үтеп киткән идем инде. Аннан гаилә учагы дибез икән, һәркем үзенчә күз алды бит инде аны, мәшәкатьләрен дә, гел сөенечле мизгелләр генә булмый, авырлыкларсыз да бармый бит тормыш. Авырлык булмаса, җиңеллекнең кадерен белми дибез адәм баласы. Гаилә учагы дигәндә сез нәрсәләрне күз алдыйсыз? Әти, әни, әниләр, балалар, үзебез менә шулай түгәрәк өстәл. Монда бүген түгәрәк үк түгел гаилә. Безнең әле Алмаз улыбыз бар. Гүзәл килинебез бар. Булат улыбыз бар. Ләйсән кызыбыз бар әле яңадан. Кайтаган алмадылар менә. Бу тапшыруга инде. Менә шулар бөтенесен бергә бер булып, бер түгәрәк өстәл артында бәйрәмнәрне үткәрә алсак, бергә яши алсак, тыныч кына, менә шул гаилә учагы була. Бергә булып, бердәм булып. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, гаилә учагы дигәч, бик күп геройларыбыз менә шундый зур матур түгәрәк табыннар артында җыелуны күз алдына китерәбез диләр. Әлбәттә, бар мәшәкатьләрне уртак итеп, сөенечләрне шулай бүлгәләшеп яши торган кешеләрнең булса, гаилә учагы ул бөтен була. Аның киләчәге менә шушындый батыр егетләрдә, матур кызларда. Шушы сабыйларыбыз тигез, матур гаиләләрдә тәрбияләнсен иде. Иң мөһиме шул. Камалиевларда исә буыннар бәйләнеше дә, гаилә кыйммәтләре дигәнендә бик яхшы белеп аңлап үсә булар. Шушы сабыйлар дип әйтик инде, һәрбер гаиләгә шундый зур сөенеч насыйп итсен. Шулаймы, матурым? Әйдә, менә тегендә тамашачылар карап тора. Сәлам диик әле. Бәхетле булыгыз. Кая барсалар да бергә булырга. Әмма бер нәселдәге гаиләләрнең шикләрен узмаска тырыша Камалиевлар. Ни дисәк тә, һәр гаиләнең үз кануны, үз шикләре, һәм алар бөтен булу белән кадерле. Гаилә белән шулай табын артында гына түгел, субайларында бергә урыйсыз икән, әйеме? Ашык елгасы белән. Ашык елгасы әле ите белән сандыгач Белән сандыгач сайрый, бик матур. Да, вообще. Монда сезнең бакчагыз инде аңлавымча. Бу безнең яшәүче бакчаларыбызда, алмагачлар. Монда хыял бар, хыялланам инде. Теге хыялгына бу калмайды. Монда бер шундый теремок куеп, теге сандыгач сайрана тыңлап ятат. Бәләкәй генә йорт салып, Менә бу безнең булырмысы безнең Ашык елгасы. Менә монда Мәмсә авылы инде бер километр. Менә монда балык тоталар. Менә монда минем ни казлар асрый торган җир. Алла исә. Монда җибәрәбез дә, аннан аны суда су кыйна торган җирләр бар шунда. Юк, куябыз шунда үсәләр. Ашык туенда, матур урында. Сен чок. Бүгенге чыгарылышыбызны Шелтер чишмә буенда башлаган идек. Камалиевларның тормыш юлы әнә шулай агач сулар сыман үргә үрләсен дигән теләктә, сандугачлар мыгына күмелгән Ашык буенда төгәллибез.
Киләсе гаилә учагы нинди булыр? Вакыт күрсәтер.